Кул юу урыннарында сабын, антисептик, кулны киптергеч яки инде одноразовый салфетка бер сөлгө бүтүн поварга да һәм бүтүн кибетчегә дә бер сөлгө булырга тиеш түгел. Чөнки ул пычранып һәм инде ул чаланак булырга мөмкин. Шуңа күрә әгәр дә трудовой коллективта бер генә кеше авырган очракта да без эпидрасследование белән чыгабыз һәм инде административ чара күрелә. Яки шул вакытта административ чарада эшмәкәрнең деятельностен туктату буенча судка документтар китәргә мөмкин. Шуңа күрә инде минем сезгә ассызыклап әйтәсем килә, басым ясап, шушы булган элементар әйберләрне тиешенчә үтәп, үзегезнең коллективыгызда, эшчеләрегез арасында бу авыруны булдырмый калу мөмкин. Һәм халык арасында безнең бит инде без рекомендовать итәбез масса күләм мероприятиеларны үткәрмәскә һәм инде безнең бит инде ишү нәрсә бар, эшчеләр җыелгаштан бирәк тә инде базар территориясендә да махсус су һәм кайнар су белән салкын су белән тәэмин ителмәгән урыннарда, эш урыннарында чәй эчеп күпләп бер-берсе белән чәй эчү булырга тиеш түгел. Менә шушы коронавирус инфекциясының гына түгел, безнең өске сулыш юлларының вируслы инфекциясы да, пневмония да, бактериальный һәм вирусный этиология бара. Шуңа күрә ул вирус таралу куркынычы зуррак. Мин инде сорар идем һәрбер җирлектә халык белән аңлашып, һәм инде апалар да кибеткә киләләр, алар да менә шул социаль расстояние метр ярым ни өчен? Чөнки маскадан файдаланмаган очракта вирус метр ярым ераклыкка хәтле очып барып җитә алмый, ул авырлыгы белән җиргә төшә һәм инде өслектә дә калырга мөмкин. Шуңа күрә без метр ярым расстояниены именно шушыны сакларга, үзебезне саклар өчен һәм инде үзебез башкаларны зарарламас өчен аңлатып матур мәгълүмат эшләнсен иде. Форсаттан файдаланып тагын әйтәсем килә, безнең 294 федераль законның 8 статьясы буенча часть 1-да һәрбер шәхси эшмәкәр юридик зат үзенең эшен башлаган вакытта түренә карап, шушы статьяда күрсәтелгән безне уведомлять итәргә тиеш. Ләкин без кайда магазин ачылганын да белмибез, кайда нинди кафе ачылганын да белми калабыз. Статусларга, интернетларга куялар. 30 меңнән штраф каралган алар өчен. Шуңа күрә инде һәрбер эшмәкәр без инде налоговыйга да җиткергән идек, үзенең деятельностен башлаганда безгә килсен инде. Без аңлатып бирәбез һәм шул вакытта ОКВД буенча нинди төр эш төренә карап сайтка кереп электронный видеода уведомлять итәргә мөмкин. Эшмәкәрлек деятельностен кайсы урында, нинди адрес буенча, нинди төренә карап сәүдә предприятиесе, сөт продуктлары ипи җитештерү, шул вакытта җәмәгать туклану предприятиесе, шиномонтажлар, алар техник хезмәт күрсәтү, бөтенесе дә һәм строительство буенча эшкәртү сәнәгате тоже төренә карап, алар уведомляция ителә һәм шул вакытта такси хезмәте күрсәтү буенча да. Налоговыйдан алынган ОКВД буенча безнең үзебезнең кодлар бар, шуларны язып, 2 экземплярда ул бушлай электронный видеода җибәргә мөмкин, почта белән дә, әгәр дә безгә китерсәгез, без курьер аша чалыга үзебезнең управлениегә, большая город Казань, большая Красная 30 почта белән дә җибәрергә мөмкин. Әгәр дә ул уведомление китмәгән икән, без тикшерү барышында ачыклыйбыз икән, административ чара 19-да 7-нче 1-нче часть буенча административ чара күрелә, мировой судка җибәрелә. Шуңа күрә, хөрмәтле эшмәкәрләр, үзегезнең кибетегезне япкансыз икән, яки деятельностьны туктаткансыз икән, тоже уведомлять итәргә тиешсез. Чөнки сез безнең бит инде хәзер тикшерүләр әзәйдә, быелгы елда инде безнең крупный бизнес һәм шул вакытта безнең район буенча хастахана генә калды планнан, калган барлык образовательный учреждениеларда һәм инде шәхси эшмәкәрләрдә планлы тикшерүләр бетерелде.
Безнең тикшерүләр риск ориентированный подход буенча бу нәрсә бу үзегезнең деятельность буенча сезнең шушы хезмәтегез вакытында күпме сез эшче тотасыз һәм күпме продукция эшләп чыгарасыз һәм инде сезгә категория присваиваться ителә. Бу инде формулалар белән без алданрак счетлап эшләдек. Хәзер инде автоматически счетлана. Һәм категорияны высокий, чрезвычайно высокий, высокий, значительный, средний һәм инде умеренный, низкий буенча түренә карап проверканың планны тикшерүнең кратности шуның белән определяться итә. Һәм инде тикшерү барышында булган административ чараларда риск ориентированный подход шушы деятельность аркасында авыру килеп чыгу куркынышы һәм инде халыкка зыянлы хезмәт күрсәтү мөмкинлеген күбрәк була һәм инде алар рискны өскәрәк күтәрелә һәм тикшерү кратности арта шул вакытта. Шуңа күрә инде без аларны справочникта һәрдаим яңартып торабыз. Шуңа кемнәрнең кибетләре ачылган яки булганнары ябылган. Зинһар, сез актанышка төшмәй тормыйсыз, маска һәм инде саклану чаралары белән безгә килеп, яки инде телефоннан онлайнда без кабул итәбез. 3962 телефон приемныйныкы данныйларыгызны җиткереп һәм уведомленияларыгызны җиткерсәгез иде.